Аллаһыбызның Расуле Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Исламның нигезе һәм иң мөһим эш намаз булыр дигән. Әхмәд әт-Тирмизи, Ибн Мәҗҗах. Нәрсә ул намаз? Намаз кешенең Аллаһыга гыйбадәт кылу йоласы һәм ул аны көненә биш тапкыр кылырга тиеш. Намаз исламның биш баганасының икенчесе һәм һәр мөэмин өчен мәҗбүри әмер булып тора. Намаз кешенең Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итүе, Раббыбызга буйсынуын һәм бирелгән игелекләре өчен рәхмәтен белдерүе. Һәр мөселман кешесенә тәүлек дәвамында биш тапкыр намаз уку бурычы йөкләнә. Болар иртәнге, төш вакытында, төштән соң, кичке һәм төнге намазлар. Ни өчен без намаз укыйбыз? Тулы канлы тормыш алып барыр өчен кешегә хәрәкәт, ризык һәм гигиена булу кирәк. Әмма кешенең күңеле дә рухи азыкка, үсүгә һәм ныгуга мохтаҗ. Бу ихтыяҗларны кеше гыйбадәт кылып канәгатьләндерергә мөмкин. Кеше күңеленә канәгатьләнү булмаса, ул зәгыйфьләнә һәм тыелган вәсвәсәгә бирелергә мөмкин. Намаз Аллаһы Тәгаләнең әмере. Раббыбыз кешене гыйбадәт кылу өчен яраткан. Кеше белән җенне халык кылмадым. Мәгәр миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә халык кылдым. Изге Коръән, Зарият, Таратучы сүрәсе, 56 нчы аять. Намаз кешегә нинди файда китерә? Намаз Аллаһ Тәгалә турында искәртеп тора һәм кешене гөнаһ кылудан саклый. Намаз кешегә вакытның тиз үтүен, дөньяның фани булуын искә төшерә, рухи хәзинәләр һәм мәңгелек дөнья турында уйландыра. Намазны күмәкләшеп тә, берүзең дә укырга мөмкин. Күмәк намаз кешеләрне берләштерә, дуслык, туганлык, кардәшлек хисләрен арттыра. Намазда табынуның берничә төре тупланган. Намаз вакытында без бар тик бер Аллаһыга ышану хакында әйтәбез һәм шаһәдәт китерәбез. Намазда без бар кешегә фани дөньяда һәм ахирәттә кулланма булыр өчен иңдерелгән Коръән Кәримне укыйбыз. Ураза тоткандагы кебек үк намаз вакытында да без ризыкны һәм суны кабул итүдән тыелабыз. Яман уйлардан һәм гомумән фани дөньядан читләшеп торабыз. Намаз укуга басканда без бүләк ителгән 24 сәгатьтән берникадәр вакытыбызны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен тотабыз. Бу зәкят түләгәндә малыбызны биргән кебек була. Башка мөэминнәр белән намаз укыр өчен җыелып, без хаҗ вакытында янына бөтен дөньядан мөселманнар җыелган изге Кәгъбә тарафына борылып басабыз.